Артем, студент шақта сен мені неше тапқыр ресторанға шақырғаныңды, һәм ең мөһиме неше тапқыр алып барғаныңды хәтерлейсің ме? Қая инде ул вакытта рестораннар, училище буфетиндан бір пирожки алып бирсәм, шуңа куанып биридер инде сен. Кебізде пирожки. Баскычасында сатып торган. Тик шулай да үзәккә тукталышка төшкәндә рестораннарга карап кызыга идек, хәтерлисеңме? Теге матур утлар төшеп торган тәрәзәләренә карап, кайчан гына шушы рестораннарда парлашып кичке ашлар ашау мөмкинлеге булыр микән? Ярар, соңыннан парлашып утырдык, инде утырмадык түгел. Без бүген яшьләргә шушы искиткеч ресторан Туган авылым ресторанында шушы мөмкинлекне бүләк итәбез, кадерле тамашачылар. Каушабызмы проектының соңгы бүлеге. Киттек. Нишисең? Җимеш ярамаса ярар, берәр итләр изге ашыйк, менә матур менюлар киштергән. Пескунов. Меню тотып утыра. Сен монда сыйланырга килдеңме? Без бит үзебез сыйланырга килмәдек. Әнис белән Гөлүсәне кичке ашка чакырдык. Юк, ансын аңлыйм инде мин. Алар килгәнчә ашап алсаң ни булган инде? Тукта син. Әнә киләләр. Янис, ничек хәлләр? Ярый, Аллага шөкер. Менә чәчәкләр тотып килгәнсең, Афәрин. Аппа кыргызым, мин сиңа әйтим. Мөнәсәбәтләрегез ничек соң Гөлүсә белән? Алга таба бара, Аллага шөкер, аралашабыз, язышабыз. Ага, теге йөрәкләр җибәрәшәсез. Смайликлар инде бәдерле. Мондый йөрәк күзле, кәнфитле шоколадлы период. Ярар, ниләр заказ бирергә җыенасыз инде бүген? Менә акча нәрсәгә җитә инде. Шуны заказ итәбез. Әйтерсең, биреп торган мин сиңа. Ярар. Если что, язарсың SMS. Бер-ике мең җибәрәләр тима бит. Каясың Гөлүсә үзе? Шатраттым, килеп җитәм дигән. Ярый, сез алайса сөйләшә торыгыз, мин Гөлүсәне каршы алып, аның белән серләшеп алыйм әле. Бик яхшы. Сәлам, Гөлүсә. Сәлемсез. Ничек килеп җиттең? Әйбәт кенә. Хәлләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Борчылмыйсыңмы, дулкынланмыйсыңмы? Бераз бар. Анда әнис тә борчыла, дулкынлана. Әйдә анда борчылып, дулкынланып, каушап утырмагыз икегез дә, яме? Мин сиңа берничә киңәш әйтмәкче булам. Ират күп сөйләшкәнне бик яратып бетерми, шуңа күрә артык күп сөйләшмәскә тырыш. Ашаганда инде бигрәк тә күп сөйләшү килешми. Аннан соң иң мөһиме аркаңны туры тот. Һәр вакыт ресторанда гына түгел, һәр вакыт мин сиңа хатын-кыз буларак шундый киңәш бирәм. Сын туры тоткан хатын-кыз ул матуррак күренә әлбәттә. Борчылмагыз, каушамагыз, барысы да әйбәт булачак. Иң мөһиме ихлас тот үзеңне. Нинди бар шундый. Кеше ихлас булган саен икенче кеше аңа күбрәк тартыла. Шуңа күрә барысы да әйбәт булачак. Син әзер булсаң очрашуга, киттекме? Әйе. Әйдә. Әнис, кызлар килмәгән арада мин сиңа бер-ике киңәш әйтәм, ярыймы? Булай. Кызны үзеңә каратасың килсә, беренчедән аңа бик күп игътибар итәргә кирәк. Игътибар бирергә кирәк, ярыймы? Күп сөйләшергә, чөнки хатын-кыз колагы белән ярата. Матур сөйлә, күп сөйлә, ләкин юк барны сөйләмә, ишеттеңме? Менә чәчәк алып килгәнсең, бик әйбәт, аннан соң бик тәмле ризык, берәр нинди баллы ризык заказ бирсәң, сөйләштекме? Яхшы. Булды. Киләләр дә инде, әйдә, әзерлән. Сәлам. Сәлам. Бусана. Рәхмәт, бик зур. Шикәрләр. Әйбәт, ничек? Яхшы. Әйдәгез. Әйдә, сәләмтер. Нәрсә әйдәгез? Нәрсә утырасың җәйлеп? Әйдәгез киттек. Әйе, ярыйбыз. Калдырабыз инде сездә. Аралашыгыз, серләшегез, күңелле кичләр сезгә. Тәмле булсын, сөйләшүләрегез дә, Бәлки соңыннан ямашкаларыгыз да. күрешербез. Пока. Әнис, мин сиңа сюрприз әзерләдем. Нинди сюрприз? Үзең уйлап кара, нәрсә дип уйлыйсың? Әзрәк әйтебрәк җибәрсәң. Алдагы очрашуларда син ултыруда бик күп әйткән идең. Бәлеш түгелдер бит. Әйе. О, точно бәлеш. Менә бит.
Артем, Әу. ничек уйлыйсың, Әнис белән Гөлүсә тагын ресторанга килерләр микән? Килерләр инде алар. Менә бергә килерләр микән? Бергә килсеннәр иде инде. Килсеннәр иде инде, тырыштык бит. Әле бергә була калсалар, биредә туган авылым комплексында никах өчен мәчет тә бар. Туй өчен ресторан. Бергә алып барабыз үзебез. Шәп булыр иде чакырсалар име. Әле монда кияү мунчасы өчен мунча да бар хәтта. Бөтен нәрсә бар, Шәп бөтен урын. шартлар тудырылган, кавышсыннар гына, бергә генә булсыннар. Кадерле дуслар, Тинчурин театры тарафыннан оештырылган «Кавышабызмы» проекты ахырына якынлашты. Аны Артем Пискунов һәм мин Резидә Сәләхова алып бардык. Кадерле дуслар, бер-берегезне сөеп, сөелеп, сөйгәннәрегезгә менә шулай иңне иңгә куеп яшәргә язсын. Исән сау булыгыз, Тинчурин театрында күрешербез. Кавышыгыз.